Кечке 9-нчы ярты эфирде Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студиядә Фәнис Камал хәйрле кич. Хәзер инде булачак темалар турында. Казанны сүрем туманы каплады. Төтен исе килә. Мөмкин булса өйдә калыгыз, урамда озырак булыгыз. Сәбәпләре нидә? Бу хакта тулырак Илгиз Шәкуров. Беренче кыңгырау шыңлы яңа уку елы башлана. Безнең киләчәк шушы яңа мәктәпләрдә. Бу иң яхшы мәктәпләрнең илдә беренчеләре дип әйтер идем. Бүген республикада бер юлы 2 адымнар мәктәбе ачылды. Тантаналардан безнең репортаж. Алар белем көнен хәрбиләрчә билгеләп үтә. Учиться в таком училище большая честь и огромная ответственность. Дорожите и гордитесь своим училищем. Казанның танк училищесында 1 сентябрь айынан ұйыштырылған тантанада Илдар Сафиуллинда болып қайтты. Түтін ме бұл, құйы туман ма? Бүгін Қазан халқы шул сұрауға жауап іздеді. Ертең үк башқала көгіне бұлытлар қаплап алған еді. Халық сүрімнен һәм яңғын істен зорланды. Кімдер түшкірді, кімнің әлбәттә көздері де ешленді. Туман ішінде қалған Кремль, мәшет, көпірлерінің фото һәм видеоларын олар интернетқа да қоя. Қазан халқы экологларға мүрәжәғәт еткен. Нәтижеде бір юлы 4 ұйышма, экология министрлігі, гидрометеорология үзәге, Роспотребнадзор һәм ғадәттән тыш хәлләр министрлігі бұл хәлнің сәбәпләрін ашықларға кіріше. Анализлар нәрсә көрсәтті? Илгиз Шәкуров репортажы. Бүгін ертеден үк башқала халқын бір сұрау бұршыдам. Шәһәрне нинди туман қаплады? Күз жету белгісі ме бұл? Бірер нәрсе яна ма? Фаразлар түрлейді. Жетмесе янған ис түшкіртті. Көплерінің көзлері яшленді. Мен бик ерте тұрам. И вот шайтыр балконға шыққан ем. Бүтін жерлеріні қара бітірдім. Мен қоян келе екен бұл үсті менде. Аптырадым. Мен өлем бір жерде, может, орман тиресі жаммай мекен деп, шыннан түтіндеп отырмай мекен деп өлем. Орманнар жана деген, машина шоқымы тие тұрғанда. Ана транспорттанда көп шыға. Экология министрлігінде дистелеген мүрәжәғәт алдық дейлер. Нәтижеде Қазанның бірнеше орнына көшме лабораториялар келді. Білгішлер хава өрнекләрі алып, оларға анализ ясый. Зарарлы мәдделер ашықланмай. Әкуе сүрім тұманының сәбәбі Мари орманнары яну дейлер. 31 августа на территории Республики Мариел. 31 август көнне Мариел Республикасында зур янгынны сүндерделәр. Анда ул Түбән Новгород өлкәсеннән күчкән иде. Бүген җил көнбатыштан исә шуңа да төтен һәм янган ис күрше төбәкләрдән килгән дип фаразлыйбыз. Ашараны апаз авылына килеп җитте ул төтен. Басты. Ул тиятлар хикмәт. Ниндидер ис килеп тора. Татарстанлылар түшірген фото һәм видеолар белән интернет тулды. Түшке таба сүрім туманы Қазанға яқын орнашқан районнарға, Битреш, Лойыш, Оршаға қадар барып жетті. Гидрометеорология үзәгендә дә сүрімне күрші төбәкләрдәге урман янгыннары белән бәйләп аңлаталар. Бу Ульяновск өлкәсе, Чувашия һәм Мордовия. Роспотребнадзор белгечләре дә һава үрнәкләрен алган. Безгә зарарлы матдәләр күрсәткече нормадан артмаган дип белдерделәр. Шулай да үзеңне саклау өчен урамда озак йөрмәскә киңәш итәләр. Бүлмәдә кондиционер булса, күбрәк аны кулланыгыз, тәрәзәләрне ашырга тырышмагыз. Машинада булганда тәрәзәләрне ябу һәм кондиционерларны һава әйләнеш режимендә куйыгыз. Физик күнегүләрне киметергә тырышыгыз. Ачык һавада спорт һәм физик эш белән кулланмагыз. Использование во время пребывания на открытом воздухе средств защиты органов дыхания. Әйберләр яну нәтиҗәсендә төтен белән агуланмас өчен саф һавада азрак йөрергә битлек кирәк киңәш ителә. Бина эчендәге өслекләрне юеш чүпрәк белән сөртергә кирәк. Шулай ук күбрәк сыйыклык ишу шарт. Хәл ношарланган очракта табибка мөрәҗәгать итегез. Татарстанда да хәзер янгын чыгу куркынычы 4-нче класслы, ягъни югары булып санала. Республикада урманнарга керү тыелган. Чикләүне тагын 3 атнага азайттылар. Урманнарда чүп-чар бигрәк тә пыяла, тәмәке төпчекләрен, шырпы, янучан матдәләр сеңдерелгән әйберләрне ташлау кадгый тыела. Бу кагыйдәләрне бозган өчен 30 мең сумга кадәр штраф каралган. Илгиз Шәкуров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Экология министрлыгыннан көн ахырында хәбәр итүләренчә, күчмә лабораторияләр алган анализлар һавада зарарлы матдәләр барлыгын күрсәтми, ә менә узган төндә һәм иртүк алынган үрнәкләрдә углерод оксиды белән азот диоксидының нормадан бераз артык булуы да ачыклана. Мондый матдәләр нәрсәдер янудан соң арта.
Qayğılı xəbər bilən davam etəbiz. Lukoil Cəmiyyətinin direktorlar soveti rəisi Ravil Mağanov vəfat. Onun ölümə səbəbləri Rüstəm Minnixanov, Ravil Mağanovun anası, Tatneftin general direktoru Noel Mağanovun qayğısını ortaqlaşıb telegramma yollağan. Bu sizin qayləğiniz üçün gənə tügül bütün Tatarstan həm Rusiya üçün zor yuğaltu. Ravil Ülfətulu ilinin neft ölkəsində uzaq yıllar tırışıb xizmət qoydu, öz işinin ustası idi. O hər vaxt öz respublikasına toğru buldu. Onun turunda yoxdu xatirələr Tatarstanlılar xatirində məngəgə qalır deyilə telegrammada. Biz devam edebiz. Bugün ilde bilim günü Tatarstan'da 470 minden artık bala uqırğa gitti. Beyremden en zor aşılışı tüben kama bilen elmette adımlar mektepleri işli başladı. Onlar bizden Respublikada tüzülgen kub tilde bilim birişek 5-ci hem 6-ci uçirjiniler Hazirelige şehirlerde seledli tiller bilgen yaşlarını en rüyana şartlarla hazırlı mümkünlük de var. Aşılış tantanasında Respublika jitekçiligi qatnaştı. Prezident Rüstem Minnixanov adımlarda yuqarı standartlar boyunca bilim birulerin osızıqladı. Proyektinin ideye avtora Mintimir Şaymiyev, tüben kamağa tiller bilgen kadrlarının ayrışa kirek bulunda itti. İki tontanadan haberçiler biz materiala. Okutuşular bugün stewardessa kiyimi kiyen, kullarında bilim tutarılgan çimadan alar birinci okuşuların adımlar deyip atalgan ışkış kadeşe, eti eniler bugün bilim dünyasına uzatuşular. Tüben kamada adımlar aşılı, ol bitinde zor ıntılır, zor aşış deyip eytiriydim. Biz mündi mektep ne indi? Ola Buğa şehirinde, Şollı, Kozan şehirlerinde işitip bileydik. Hem bizim şehrimizde ol aşılı, bizim için kütülgen zor beyrem. Elbette biz Tatar ailesi bularak, Tatar şehriyle şehriz. Adımlar mekteplerin Tatarstan'da 2020 yılda oşa başladılar. Hem bu indi kürkem tradiciyaya evrele. Bu haqta bugün prezident uş çıkışında etti. Tüben Kamadağı adımlar mektebi Respublikada 5-cisi. Bu yana forma okudu hem bizim gelecek şuşu yana mekteplerde. Birinciden ben Mintimir Şarifov sizge zor rahmetli. Bu inisiyatifi sizden çıktı. Hem bu inisiyatifi büyük yaxşı etib atanalar bile, ballar bile kabul etdiler. Mintimir Şaymiyev Tüben Kamo için elgi bilim bürü mekteplerinin oyarım ähemiyetini osızıqladı. Biri de ilinin neft kimi uzayge bulan predpriyatiyeler işli. Şuna kura üçtülde söyleşuşu bilgişler kirek diyor. Siz Nijnikamsk şehirinin nefti kompleksinin nigizinde tırgan evi babaylarının, ata analarının devam ettirişi balalar. Şundan da bu büyük zor vakıga. Bana şu şimdi motor orunda kaysi yapkağına korama, kumullar ne kütere, nersedir şisi kile. Hele min uzun da uyap kudum. Birinci klasqa etseler yanadan kırırga deyip, mıntı baktakka mi kırıp iteriydim. Mintimir Şaymiyev, direktor Artur Gali Ahmetovke adımlar bilgisi tüşürülgen kepkını topşırdı tüzüşler mektep aşkışın birdiler. Bu kompleksini ozgan yılının küzünde tüzüy başlağanlar idi. Ol 1224 okuşuğa iseplengen. Emine Hanipova adımlar Tüben Kama kub tilde bilim biru mektebi okuşısı. Bik matur, yakta zor migen bir kişi. Ders iki tilde, Tatarca hem İngiliz tilde bara. Rüstem Minnixanov bilen Mintimir Şaymiyev yana mağarif kompleksin koradılar. Kabinetler zamanca cihazlandırılgan. Aşkana 457 balığa iseplengen. Aktlar zalanda 500 tamaşaşı üçün urın bar. Fizik yaktan şınığı üçün iki sport zalı hem iki basen tüzülgen. Bilimge hem birdemlikke yol digen lozunk aslında şli. Hem әлеге мақсат әлбәттә балаларның нинди милләттән булуына карамастан күп телләрне белеп бер-берсе белән матур гына итеп аралашып һәм дә инде киләчәккә зур өметләр, зур уңышлар белән матур-матур яшәүләре өчен зур бер адым булып тора. Шуңа да аның исеме адымнар. Адымнар мәктәбендә телгә өйрәтүче клуб та эшләячәк. Монда аларны инглиз, татар, гарәп һәм башка телләрне өйрәтәчәкләр. Өстәмә шөгыльләнгәч балалар телләрне үзләштерүдә шик юк. Бүген Elmette aşılgan adamlar mektebinde de şundu yok, tilge üstünlük var. Bugün anda kolegim Ruzel Şaripov işli, onun da reportajını koruyuk. Şundan da elmette aşılgan adımlar gimnazisinde de tiller irenüge ayrım ihtibar birleşek. Bir de hatta dersler de yana formatta alıp varla.
Әлігі ашқыш яңа мәктәп ішігіне ашмай, ул әлмәтте яңаша білім бүруге юл ашам. Әлігі 4 қатлы зур бинаға ұқырға бүгін 800 бала келді. Аларны Адымнар проектінің идея авторы Минтимер Шаймиев шәхсен тәбрікләді. Бұл ең яқшы мәктәплерінің илді біріншілері деп әйтірейдім. Мына 6-шы мәктеп мына бұл елларда біз енді неге оқу башладық. Бұл күш бұл. Bu gün sayın, gün tün müne üse tırgan kış, onlar üseler, hem bilim alalar. Ulep karasan, kaçağında yıkatır mı başka? Buna nindi, kileşeğe var mı? Быйыл гимназияның беренче сыйныфына гына 150 бала керә, теләк белдерүчеләр бермә-бер артык була. Әмма ике телдә аралаша алган балаларга өстенлек биргәннәр. Гимназия директоры фикренчә, балалар инде берничә елдан ким дигәндә тагын бер телдә иркен сөйләшә алачак. Әлбәттә инде балаларыбыз да, ата-аналарыбыз да телләрне төрлешә белә. Һәм дә инде монда безнең төп бурычыбыз әти-әниләр белән берлектә балаларга ничек иттереп ярдәм итә алабыз, өстәмә курслар әзерләү бар, татар теленнән, рус теленнән һәм дә инде инглиз телләре. Гимназиядә балалар 11 үсеш адымы буенча белем ала. Аларның төрлелеге һәр укучыга үз юнәлешен сайлап, белем алырга мөмкинлек бирә. Уку йортындагы яңалыкларны Минтимер Шаймиевка да күрсәтәләр. Ә менә биредә хәзер татар теле дәресе бара. Монда балалар ана телләрендә спектакльләр куя. Мондый иҗади алым телләрне өйрәнүне шактый җиңеләйтә ди укытучылар. Адымнар мәктәбенә без экспериментал рәвештә, билингваль рәвештә ике телле театрлар куймакчы булабыз. Мәсәлән, театрлаштыру, сәхнәләштерү, спектакльләр ике телдә барачак. Укытучылар да билингваль белем бирү өчен махсус рәвештә сайлап алынган. Алга таба алар Түбән Новгород лингвистик университеты мөгаллимнәре катнашындагы укыту курсларында да өстәмә белем алачак. Телләр өйрәнүдән тыш адымнарда техник юнәлешләргә игътибар зурдан. Мәсәлән, монда балалар квадрокоптерлар җыям. 3D форматтагы принтер аша аның моделен ясыйлар. Без гимназиядан гимназия килдек. Без инде бер зур сабабы татар телендә сөйләшергә. Адымнарның төп максаты халыкларның милли традицияләрен хөрмәт итүче телләр һәм мәдәниятләр төрлелеген кабул итүче яш буын тәрбияләү. Бер дә моның өчен барлык мөмкинлекләр дә булдырырга тырыштык ди Минтимер Шаймиев. Әлмәттән Рузаль Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Башкаланың Идел буе районындагы 18-нче татар гимназиясе яңа биналы булды. Бүген аны ачу тантанасында Татарстан президенты каршындагы комиссия рәисе Марат Әхмәтов катнашты. Моннан 2 ел элек гимназиягә килгәч, яңа мөгаллимнәр уку йортындагы уңайсыз шартлар, балаларның ике бинага йөреп укуын сөйләгән иде. Гимназия укучыларының әтиәниләре исә безнең редакциягә беренче тапкыр мөрәҗәгать итеп, үз борчуларын да җиткерә. Нәтиҗәдә реконструкцияләү өчен аны президент программасына керттеләр. Үзгәрешләрне Фәйрүзә Мәҗитова күреп кайтты. Шушы минутлардан 30 еллык тарихи булган гимназия өчен яңа тормыш башлана. Монда бүген икеләтә бәйрәм. Әлеге мәктәп, әлбәттә, менә шушындый матурлыкка, әлеге яңа бинага һич иксез булганга лаек иде, чөнки вакытында Каюм Насыр исемендәге премия лауреаты, Россия президенты бүләге иясе, шул ук вакытта Россиянең иң яхшы 100 мәктәбе исемлегенә кергән мәктәп, милли мәгарифнең чыннан да бер сыплана карап һәм үрнәк ала торган шундый бер өлгесе булыр дип өметләнәм мин киләчәктә. 18-нче татар гимназиясендә укучылар һәм аларның әти-әниләре бу мизгелләрне 10 еллар буе көтте, чөнки иске бинада шартлар юк иде. Нибары 46 урынлык ашханә, 35 квадрат метрлы спорт залы, ә өлкәнрәк сыныфлар күршедәге мәктәптә арендаланган кабинетларда укырга, кышкы суык, көзге яңгырларда ике бина арасында йөрергә мәҗбүр булды. Бик тә әз урын иде, кысан иде, класслар җитми иде, бик тә зур әйбәт бина төзеделәр. Шул бина әле уйлыйм бик тә озак еллар торыр. Өченче балам беренче класс сыйныфка керә укырган. Бу вакыйганы озак көттек, чөнки инде олы улыма 20 яш. Шул вакыттан бирле яңа бина көтеп. Бүгеннән алар 4 катлы бинада белем алачак. Ул Гөлем дип атала. Безнең гимназиябыз бик яхшы заманча технологияләр белән тулган.
Яңа бинаның мәйданы 10600 квадрат метр. Гимназияны төзекләндерү өчен республика бюджетыннан 677 миллион, ил казнасыннан 77 миллион сум акча бүленә. Яңа бинада зур актлар залы. Менә шундый 200 урынга исәпләнгән аш бүлмәсе, иҗат остаханәләре, киң уку сыйныфлары бар. Әгәр иске бинада 240 бала укый алган булса, хәзер 670 баланы кабул итә алалар. Беренче сыйныфка укырга 95 бала кергән. Яңа бина 300 урынга исәпләнгән. Килүчеләр, теләк белдерүчеләр һаман да күп. Без барлык укучыларны, татар телен яхшы белгән укучыларны гимназиябызга чакырып калабыз. Мөгаллимнәр штаты да киңәйгән. Инглиз теле, математика укытучыларын эшкә алганнар, рус теле укытучылары кирәк әле. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зыядинов, Яңа Гасыр каналы. Қазанның танк училищесында білім күнін хәрби рухта белгілеп өттілері. Бұл әлігі оқу йұртына бірінші курсқа 400-ден артық курсантыны қабыл еткенлер. Ресейде 60 мың курсант хәрби оқу йұртларына кірген. Оларның хәммәсін видео әлімташы Ресейнің оборона министрі Сергей Шойгу тәбрикләді. Бейрамда Илдар Сафиуллин болып қайтты. Үлкен курста білім алушыларының бойырақ алып шығуын біріншілер дұлқынланып күзете. Олар үшін бұл тәуге хәрби бәйрем. Видео өлімташа өзлерін Россияның оборона министрі Сергей Шойгу тәбриклей. В этом учебном году главное усилие сосредоточим. Хәзер оқыту программасы алған білімні ғамәлде қолдана білуге йөнелтілә. Хәрби білім алушыларға мөрәҗәгать итеп шуны әйтәм. Иң мөһиме білімдерне яхшы итеп үзләштерергә, тәртипкә, җаваплылыкка өйрәнергә, карарлар кабул итә белергә һәм ватанны саклаучы булырга өйрәнүегезне телим. Қозан танық училищесында бірінші курсқа 400-ге яқын егет қабыл етілген. Россияда 60 мың курстан хәрби оқу йұртларына кірген. Бүгін білім күнінде хәрби ант беру традициясын кірттілер. Торжественно клянусь, всегда быть верным своему отечеству и курсантскому братству. Тантаналы ант яңғырай, курсантлар оны қышқырып қабатлы һәм хәтерде қалдыра. Клянусь! Бу елдан башлап оқыту программасында үзгәреш бар. Биредә командирлар белән бер рәттән хәрби сәяси юнәлеш буенча командир урын басарларын, ягъни замполитларны әзерли башлыйлар. На сегодня в истории вашего училища открывается новая страничка. Бүген сезнең училище тарихының яңа бите ачыла. Легендар оқу йортында командир урын басарларда тәрбияләү, катлаулы бурычларны уңышлы хәл итү мөмкинлеге бирәчәк. Килгән кунаклар училище мәйданындагы танкист һәйкәленә чәчәкләр салды. Казанның танык училищесында белем алган 76 хәрби советлар союзы герои, 21 хәрби Россия герои исеменә лаек булган. 200 елдан артык офицер, генерал һәм маршал дәрәҗәсенә җиткән. Бүген барлық оқу йортларында білім күні белгілеп өтілді. Әйінде Қазанның данлықлы танк училищесында әлгі оқиға айрықша зор әһәмиетке ие. Мұнда оқырға кірген егітлер білім алу системасы бойынша ғана түгел, ә тулысынша яшәу рәуіші білен хәрбилер мұхитіне кіріп кетешек. Олар қазір ватан пәрвәрлік, туған еліңді сақтау деген түсіншелеріне тереңнен аңларға тиіш. Әйінде алда тұрған тағын бір жауаплы оқиға 11 сентябрь танкшылар күнінде хәрби ант беру тантанасы болашақ. Илдар Сафиуллин, Даниил Филатов, Яңа Ғасыр каналы. Бүгін Түбәнкамада ашығыш медицина ярдәме үзәге ашылды. Әлеге тантанаға Татарстан президенті Рустам Миңнеханов та килде. 6 қатлы бинада 192 кішілік ятақ бар. Тәулігінә 200 кішіні қабыл итә алалар. Операция бөлмәләре, диагностика, реанимация палатасы хәзер халық башқалаға келіп йөрмегенә мында ярдәм алачак. Чөнки яңа үзәк Қазанның 7-нче шәһәр һәм РКБ тәҗрибәләренә таянып эшләнгән. Бу мөмкинлекләр медицина ярдәменең сыйфатын арттырырга ярдәм итәчәк. Шулай ук зур хәлакәтләр килеп чыккан очракта авыруларына тиз арада кабул это урнунда булачак. Качество жизни, оно напрямую связано с качеством здравоохранения. Вот сегодня этот объект, он позволит значительно улучшить и обслуживание, и создаст хорошие условия для наших медработников. Түбәнкамада бүгін ял үзәге дә эшли башлады. Термы дип аталган комплекс инвесторлар тарафыннан шәһәрдәге төзелеп бетмәгән бер бина урынында сафка бастырылган. Инвестиция күләме 860 миллион сумны тәшкил итә. 18 мең квадрат метр мәйданда бассейннар, аквапарк, сауна һәм мунчалар бар. Көненә монда 1500-дан артык кеше ял итә алачак. Әлеге үзәк Түбәнкамада туризмны үстерү өчен яңшы мөмкинлек дип фаразлана. 200-дан артык кеше эшле булачак.
Анара президенті Яршаллыға yol tuttu. Мұнда сәфәрі вақытында яңартылған халықлар достығы йұртын құрады. Улы Шишме деп аталы һәм 2000-ші жылдан берілішлі бірде 22 милли жәмғият һәм 11 якшәмбе мәктәбі де орнашқан. Яршаллыда ісі 80-нен артық милләт вәкілі яши. Капремонттан соң бинада бию һәм 210 кішілік томаша заллары да яңартылған. Шулай ук милли мәдәни бірлешмәләр кабинетлары төзекләндерелә. Шәһәрдәге халықлар достығы йұртында төзелеш эшләре узган елның көзендә башланган иде. Түбе һәм фасадны яңартқан турбаларына ишек терезелерінде алыштырғанлар. Шулай бүгін автоқалада мастеровые рус драма театры ашылды. Рустам Миниханов белгілеп өткенше, Россия президенті Владимир Путин соңғы тапқыр Яршаллыға келгеш әлігі проектіні құплаған бұла. Театр мәдениетін өстіру федераль дәулет программасы бойынша түзілген. 2 ел ішінде 500 кішілік томаша залы һәм 100 орынлық репетиция залы болдырыла. Мастеровые бинасы заманша стильде түзілген. Ол 13 000 квадрат метрні белі, бірде ел әйләнесі балалар бөлмесі, фото һәм видео ұстаханалар, көргәзме залы, шулай кафеда эшләй. Театр тамашачыларга үз ишекләрен 10 сентябрьдә ачарга җыена. Бүген Яршаллыда мәктәптә ачылды. Тантанада Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. 62-нче номерлы мәктәп 1500 укучыга исәпләнгән, ул Кама аръягында төзелгән иң зур белем учреждениесе. Фәрит Мөхәммәтшин мондагы уңайлыклар белән танышты. Мәктәптә якты, иркен сыныфлардан тыш, актлар залы, ике спорт залы, бассейн, ашхана, балалар сәламәтлеген контрольдә тоту өчен медицина пункты да бар. Һәм әлбәттә, шундый шартларда балаларны кичкенәдән һәр яклап үстерү өчен төрле укыту алымнары да кулланылачак. Ул үрнәк булып торырга тиеш. Матур иттереп сакларга, матур иттереп җайын табып, педагоглар белән, укытучылар белән, укучылар белән һәм ата-аналар белән ниндидер үзенчәлек белән мөмкинлек табып, шулай иттереп бу мәктәптән яхшы гына үзебезнең республика дәүләтебез бик көтеп торалар, шушындай белем алып тәрбия алып чыккан институтларга кирип укырга тиеш балаларыбызны. Тәүге мәртәбә мәктәп бусагасын атлап керүчеләргә Акбарс банк бүген бүләк ясады. Республиканың беренче сыйныфка укырга баручыларына мауыктыргыч биремнәр һәм кызыклы уеннар белән китаплар тапшырдылар. Бу күркәм традициягә инде 25 ел. Шурибураш авылы мәктәбе укучылары бу уку елын төзекләндерелгән мәктәптә башлый. Биредә беренче сыйныфка укырга керүчеләрне күптәнге күркәм гадәт буенча Акбарс банкы җитәкчелеге тәбрикли. По традиции Акбарс банк уже 25-й год. Традиция буенча укучыларны бәйрәм белән котлап, үзебезнең китапларны һәм уеннарны алып килдек. Олар сезгә ошар дип өметләнәм. Укуда зур уңышлар телим. Бу китапларда мауыктыргыч биремнәр, файдалы уеннар бар. Тышындагы махсус QR-код буенча кирип, компьютерда кызыклы уеннар уйнарга була. Төп игътибар табигатьне саклауга юнәлтелгән. Белем көне бәйрәмендә Акбарс банкы безнең беренче сыйныфка керүчеләргә бүләкләрен алып килә. Һәм тапшыра аларга бу матур эчтәлекле китапларны. Без моңарга бик шат. Акбарс банкы әлеге проектны 25 ел тормышка ашыра. Китаплар татар һәм рус телләрен өйрәнергә дә ярдәм итә, чөнки ике дәүләт телендә бастырылганнар. Дәрестән тыш чараларда аларны методик әсбап буларак та кулланырга мөмкин. Тырышып укыйбыз. Индиля Хусәйнова, Вадим Илларионов, Яңа ғасыр каналы. Теләче районындагы Савуш белән Әбде авылларында бүген уку елына яңартылган мәктәпләрдә башладылар. Ремонт өчен акча республика программасы буенча бүленә. 100 балага исәпләнгән Савуш урта мәктәбен 2002 елда төзегәннәр, хәзер заманча балалар бакчасы да урын алган. Бинадагы шартлар қоладагыларны да кызыктырырлык. Әбде мәктәбендәге кыңгырау шыңы да бар халыкны җиде. Авыл җыеннарында хөкүмәт вәкилләре белән очрашуда халык мәктәпкә ремонт ясауны сораган була. Бүген ул клуб, китапхана, авыл җирлеге идарәсе почта бүлекчәсе булган яңартылган күп функцияле үзәк буларак эшли башлады. Яш чакта менә булар җырлаган җырны хәтерлим мин әле бүгенгедәй сентябрьнең бере җиткәнен, хәтерлим мин әле бүгенгедәй укытучы апам көткәнен дип башлап җибәрә торган идек. Заманнар үзгәрде, җырлар да үзгәрде. Ну балаларны укыту барыбер әлеге кичендә калды дип әйтәсем килә. Биектау районында халык саны арту сәбәпле соңгы 3 елда укучылар саны 2000-гә артканы. Бу аңлашыла да шәһәргә тирәле бу торганлыктан монда халык күпләп күченә. Ә менә социаль инфраструктура җитешмейде. Бүген монда 5-нче номерлы яңа мәктәп ачылды. Ул 500 балага исәпләнгән һәм булган ихтыяҗның бер өлешен генә каплаячак. Олег Хәйретдинов дәвам итә.
Sultuflar ғойласында бүгін зур шатлық. Уллары Тимурны бірінші сыныфқа ұзаталар. Еш ғойла көптен түгіл Биіктауының яңа тізілген бестесінде йұрт сатып ала. Мектепнің яқын болуы мүһим еді дейлер. Біз Биг Шот, мектеп біздің үйіміз жанында. Мектеппен танысып шықтық. Бізге экскурсия өткерділер. Ол заманша, бүтін нәрсе современный, оснащенный Биг мектеп. Мектепке ұзған елінің мойында негіз солына. Ел ярым дегенде үш қатлы бинаны софқа бастыралар. Бүгіннен 412 бала оқи башлай. 5 бірінші сыныфқа 95 кіші. Шул рәвешле 4-нче мәктәптәге укучылар санын яртылаш киметеп, бирегә күчерә алганнар. Биктауның бик күп мәктәбеннән шулай ук безгә гариза язылар, әмма Казаннан, Әлмәт, Оренбург, Башкортстан, Бөгелмә кебек шәһәрләрдән бик күп балалар күчте. Безгә бик ошады, бик матур, бик ямьле мәктәп, иң мөһиме и янында. Кутларга келген Татарстан премьер-министрының бірінші орынбасары да яңа бинадан қанағат қалды. Ну, микрорайон новый строится. Биекта үсе яңа микрорайоннар түзіліп келе, демек балалар саны да арта. Бу мектеп белән генә шикләнмибез әлбәттә. Безнең программалар киләсе елда да дәвам итәчәк. Россиянең ПРО мәктәбе белән дә тыгыз хезмәттәшлек саклана. Балалар гына исән имен укысын, калганына тырышырбыз. Яңа мәктеп бер туган Максудилар исемен йөртәчәк. Алар икесе дә чыгышлары белән Биекта районыннан һәм туган телне өйрәнүгә зур өлеш керткәннәр һәм бу мәктәптә дә татар телен өйрәтүгә аерым игътибар биреләчәк. Районның Олат ауыл жерлегендә дә яңа мәктәп яңа ширмәдәгесен капитал төзекләндереп тапшырдылар. Ике яңа балалар бакчасы эшли башлаган, әмма алар да урыннар җитмәү проблемасын хәл итми ди район башлыгы. Без икенче атнада бер балалар бакчасы ачабыз, 140 урынлык. 140 урынлык ачканнан соң да әле безнең где-то 1,5 бала 1 яшьтән 7 яшькә хәтле очередьта торачак. Тагын 2000ләп укучы өчен 2 мәктәп, 600 сабыйга 2 балалар бакчасы кирәк диләр. Әлегә алар планга кертелмәгән зур өметне мәгариф ил күләм проектына баглыйлар. Биектау районыннан Алия Хәйретдинова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Хөрмәтле театр сөючеләр, 2022 елның 9 сентябрендә легендар Зәңгәр Шәл спектакле белән Галескар Камал театры яңа сезонын оча. 117 сезонны бергә каршылый. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. 9 һәм 10 сентябрендә Казан ярминкәсендә мусульман мәдәният күргәзмәсе, товарлар, кием, мусульман әдәбияты һәм халал азык-төлек, мусульман мода күрсәтмәсе, лекциялар. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Менять свою жизнь к лучшему никогда не поздно. По программе «Почетный пенсионер» финансовый центр «Открытие» предлагает до 16% годовых на ваши сбережения. Кредитная кооперация в новом формате. Бар дөньяны клашлаучы вакыйга Кабаттан Казанда 18-нче Казан мусульман киносы фестивале 7-11 сентябрь Республика сәүдә үзәге Синема 5 кинотеатры. Исәнмесез, эфирдә һава торышы чарылышы. Сентябрь баштан ук үзенең хокуклары турында белдерде. Һәм һава торышы көзгә таба юнәлде. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда болытлы, 20 градус җылы. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама, Яршалы, Алабугада урыны белән яңгыр булырга мөмкин, 20 градус җылы. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида аязучан болытлы һава 20 градус җылы. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава урыны белән яңгыр, уртача 19 градус җылы. Көньяк көнбатыш Болгар Буач Упрәлидә 20 градуска кадәр җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук яңгыр булырга мөмкин 21 градус җылы. Салкын атмосфера фронты температураны төшерүен дәвам итәчәк. Көндез термометр баганалары плюс билгесе белән 15 градуска кадәр төшәчәк. Ләкин яуым төшемнәр көтелми.
Доктор Оз федераль шелтерінің медицина өзегі сізге операциясыз хам ауыртусыз умыртқа болғанасы, хам бұлынар білен болған проблеманы халитуда ердәмейді. 14 ел дауамында Россияның 10 шахарында клиника тобиплары ердәмінде 70 мінгі операцияның керегі қолмай. Біздегі ауыртуға түзер хәл қолмады. Меңа протез қойдылар, әмі елешіп болмады. Аяқ қабаса алмадым. Доктор Оста исен қолған буынны операциясыз құтқарып қалырға сөз берділер. Яңа буын инъекциясы ярдәмендә біз юғалған кимиршек тоқымаларыны тұрғызырға һәм хәтта артрозның ауыр формаларында болған буынның хәрәкәтшенлеген қайтарыға үйрәндік. Мен протезлаудан баш тарттым. Ике тізімне дә дәваларға һәм ауырту хақында башқа бер қашанда іске түшермем деп үміттенем. Башкалабыз Қазанда аязучан болотлы хава. Температура 19 градусқа қадар түшешек. Жел күн батыштан. Атмосфера басымы түркіміш бағанасының 752 миллиметрін тәшкел ете. Хаваның шағыштырмаш адымлылығы 48%. Жердің магнит қаратыныш. Бүгінге мінешулар, сау сәлемет болығыз.